Газета журналларда нинди темалар үстінлік ете, татар оқушысын нәрсе желіп ете. Әлігі сұрауларға жауап матбуғат күзетуі сәхифесінде сөзіне журналист Мигназим Сәфәровқа берем. Хайырлы күн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбуғатын күзетуіне дәвам итәбез. Яз белән бергә тагын бер шир әйләнеп кайтырга мөмкин дип куркытырга булган үз укучыларын Шәһри Казан газетасы. Ул да булса, җылы яклардан кайтучы кышларга ярып, кыш грибы кайтуы ихтималы. Язылганнардан күренгәнчә, узган ел Россиядә 68 шундый очрак теркәлгән. Шуның берсе бездә, Тукай районындагы фермер хуҗалыгында. Газета тагын бер нәрсәне искә төшерә. Быел кыш грибыннан зыян күрүчеләр булганда, хөкүмәт компенсация түләргә җыенмый. Димәк, Аллаһның яклауына ышанырга һәм үзебезгә сакланырга гына кала. Ватан Татарстан газетасы кала һәм сала кибетләрендә күзәтелгән шикәр, он, карабыдай, сыек май ише товарлар тирәсендәге ыгы-зыгы проблемасын үзәккә алырга булган. Аш булсын, азык-төлек запасы җитәрлек дигән язмадан аңлашылганча, илдә азык запасы җитәрлек һәм хөкүмәт бәяләрне дә авызлыклау чараларын күрә. Аннар без бит инде ярма җыю чараларын бер генә үтмәдек. Сыңыннан кортлагач аларны тавыкларга, шәһәрләрдә күгәрченнәргә ашату очракларын онытырга өлгермәгән идек әле. Газетада шулай хөкүмәт игълан иткән кредит кайтару каникулы турында да тәфсилле язма басылган. Тормышыбызда ашыкмыйча, аяк акыл белән эш итәр көннәребез җиткәнен онытмасак иде. Казан утларының март саны шагыйрә Сания Әхмәтҗанованың фикерлы шуы буенча дөньяны таң калдырган татар кызы Камилә Вәлиевага багышлаган дәлилләрбез дигән шигыре белән ачылып китә. Бу санда Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан игълан ителгән татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесендә җиңеп чыккан авторларның әсәрләре белән танышырга була. Лилия Гыйбадуллинаның шигъри тәлгәшләре һәм Ләйсән Низамованың Тиле исемле хикәясе шундыйлардан. Журналда шулай ук Фирдус Гыймалтдиновның Буа романының ахыры, Нәбирә Гыйматдинованың Остаз исемле документаль повесте, Башкортстанда яшәүче Рафига Усманованың Ярлыкану бәхете әсәрләре дә урын алган. Тормышыбыздагы мәшһүрләрдән онытылып торыйм дигән кешеләргә рухи азык җитәрлек дию. Идел яшьләр журналында да яшь каләм ияләренең иҗатына шактый зур урын бирелгән. Әмма беренче татар хатын-кыз шагыйрәләре, язучылары турындагы кыз кешегә язу кирәкме дигән язмадан укучылар бик күп кызыклы да, гыйбрәтле дә тарихи фактларны укып белә ала. Журналдагы Телем байлыгым сәхифәсендә тел галиме Ринат Сәфәров татар телендәге төсләр һәм буяулар, милләт атамалары һәм фигыльләр турында дәрес биргән. Уят булса да таныга мәҗбүрмен, ләкин мин шушы яшемә җитеп тә кызыл һәм яшел төсләрнең 12шәр атамасы барлыгын белмәгәнмен икән. Менә шуннан әйтеп карасыннар инде татар теле ярлы дип. Яшьләр журналында басылган талантлы тимерче Ринат Нуретдинов һәм агач остасы Җәлил Вилданов турындагы язмаларда үткәндә калган дип саналган бирнә сандыгын булдырган һәм аны тутырган Мәликә Хайрулла белән ихлас әңгәмә дә бер тында укыла. Укудан һәм фикерләүдән аерылырга язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.